Чираттагы кытлау сәламен без Чырдаклы районының Поповка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен Батырево районы Шыгырдан авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Пибикова Фирдания Миннигали кызы каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Илдус, улы Ирек, килене Регина, улы Илнар, килене Азалия, оныклары Кәрим, Нияз, Рияз, Кадырмятовлар һәм Валиулловлар гаиләләре кытлыйлар. Ишле гаиләдә 3нче бала булып туып үскән газиз кешебез бүген матур туган көнен билгели. Ул башлап мәктәпне тәмамлый. Моннары Казан шәһәрендә тегүче һөнәрен үзләштереп кулына дипломын ала. Гомере буе ул үз бәхетен кисәкләп теккән дисәк тә ярый. Тырышлык күрсәтеп, гаиләсенең җылылык чыганагы булып торды. Акыллы һәм итагатьле итеп 2 улларын үстерде. Бер авыр эштән дә күрекмичә, колхозда фидакар хезмәт күрсәтте. Аны тырышлыгы өчен барча авылдашлары да нык хөрмәт иттеләр. Минем тормышымның асыл баганасы. Мине чын бәхетле ир ите алган яраткан хатыным. Бүген синең матур туган көнең. Теләкләрне эзли башлагач берне аңладык. Ни теләсәк тә барыбер аз сыман тоела. Яратам дигән сүзләрне безнең яшьләргә җиткәч кабатлау бәлки урынсыздыр. Тик күңелем барыбер шуны таләп итә. Безгә ничә яшьләр генә тулса да, сиңа булган мәхәббәтем мәңге сүнмичә, еллар узган саен арта барыр. Бәхет кышым, алтын алмам минем. Яратам дип сине кабатлыйм. Гомер юлларымның сукмагыннан горур булып парлы мин атлыйм. Гаилә учагымның җылы утын сүндермичә саклап яшисең. Бу тормыштан һаман тәмен тыеп, мәгънә дигәннәрен эзлисең. Яраткан әнкәебез, әбекәебез. Гомер бәйрәмеңдә синең янәшәңдә булып, безне иркәләп үстергән җылы кулларыңнан үбеп, бар изгелекләрең өчен рәхмәт әйтәсе килә. Син әни исемен юкка гына йөртмисең. Син газизыбыз, олы хәрефтән әни дә, әби дә. Алга таба да безгә шулай бәхет теләшеп, киңәшләреңне биреп, дугаларыңнан калдырмыйча мәңге яшә. Әнкәй диеп карыйм күзләреңә, күпме наз баралар эчендә. Карашларың җылы бирә безгә, яшәр өчен бирә көчен дә. Фәрештәгә тиңләп кенә сине җитәр микән сөеп кочарга. Җыелыштык барыбыз да бергә туган көнең белән кытларга. Кабул ит син теләкләрнең иң зур, матур булган гүзәл бәйләмен. Кытлы булсын, матур булып узсын әнкәебез күркәм бәйрәмең. Хөрмәтле Фирдания Миннигалиевна, тормыш иптәшегез, бала аныкларыгыз һәм барча туганнарыгызның да бу изге теләкләре тормышка ашсын. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Очрашабыз бергә бик сирәк. Хәлләрен ишек диеп сораганчы, бер күрешеп утыру кирәк. Ни бүләк итсәк тә, ни теләсәк тә аз, сиңа сәламәтлек байлыкны. Син бит әнкәй шушы
синең